Илебезнең җылы кояшы син, якты нурлар сибеп балкыйсың, бар якыннарыңа җылы биреп, гомер юлларыннан атлыйсың. Синең белән көчле, дәртле дә без, өй эчебез якты нур гына, бер кайгысыз, имин озак яшә, сау сәламәт, исән бул гына. Шундый матур шигъри юллар белән башланып китә Арсай авылында туып үсеп, бүгенге көндә Дөмөй авылында игелекле гомер кичерүче юбилярыбыз Әлфия Әмин кызы Гарифуллинага багышланган хат юллары. Җир йөзендәге иң кадерле, газизләрдән газиз кешебез, яраткан тормыш иптәшем, ягымлы карашлы, назлы сүзле, йомшак күңелле әниебез Әлфия Әмин кызы Гарифуллинаны чын күңелдән алтын юбилей белән кайнар котлыйбыз. Иң беренче чиратта ныклы тазалык телибез. Кырыштай нык сәламәтлек белән якты дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, кадерләп үстергән балаларыбызның уңышларына куанып, аларны башлы күзле итеп, корган дөньябызның бәрәкәтен, игелеген күреп, тигезлектә, иминлектә, мәхәббәттә, бергәлектә, татулыкта хәерле гомер кичерергә насыйп булсын. Ходай бүләк иткән барлык гомер бәйрәмнәрен кадерле балаларыбыз, якыннарыбыз, туганнарыбыз, дусларыбыз белән каршы алып, тормыштан ямь һәм тәм табып яшәргә язсын. Безнең күз нурыбыз бигрәк уңган, тырыш, кешеләргә ярдәмчел, киң күңелле, олы йөрәкле кеше. Аның үстергән гөлләре, чәчәкләре күзнең явын алып тора, бар җиһанга матурлык бирки. Ул пешергән камыр ашлары дисеңме, телеңне йотарлык була. Сөеклебезнең кулыннан килмәгән эше юк аның. Бу якты дөньяда тик син булганга, җылы, рәхәт, якты безгә. Тагы да шулай озак еллар җылылык, матурлык, яктылык чәчеп, яшә әле. Без сине изелеп яратабыз һәм ихлас күңелдән горурланып, үрнәк алып яшибез. Гомерләрнең кадерен белеп кенә, яшик әле җирдә куанып, сәламәт булыйк, борчу хәсрәт күрмик, дөньяларыбыз торсын нурланып. Гомерләрең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле, белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң изге һәм иң кадерле. Изге теләкләр белән сине яратып, тормыш иптәшең Фикус, улың Айнур, кызларың Гөлнур, Лилия һәм барлык туганнарың. Хөрмәтле Әлфия Әмин кызы Гарифуллина, 50 яшьлек алтын юбилейгыз мөбарәк, истәләрегез түгәрәк булсын. Киләсе һәр көнегез бүгенгедәй ямьле, өметле, бәхетле булсын. Кадерле кешеләрегез белән туган һәр якты көнгә сөенеп, тормыш матурлыгын күреп, тоеп, гомерегезнең һәр мизгеленең кадерен белеп, якыннарыгызның хөрмәтенә, мәхәббәтенә төренеп, рәхәт яшәргә язсын. Хәзер Инсаф Галимов башкаруында иң матур җырларның берсе тик сезнең өчен яңгырый. Сагышланма туган көнеңдә. Елларың узса да, күңелең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Елларың узса да, күңелең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Бу дөньяның матурлыгын күрсен, яшәү бирелә бит бергәннән. Сине хөрмәт итеп бүген без
gününgde. Yıllarım olsa da, köngüllerim tulsa da, şadlıkta ötsün senin bugünkü doğan gününg. Yıllarım olsa da, köngüllerim tulsa da, şadlıkta ötsün senin bugünkü doğan gününg. Uzan yıllarını gayipləmə, Doğru kilep varsın külürge, Şatlıqlarga gömülüp yaşasın, Aldağı yoktu ömüründe, Aldağı yoktu ömüründe. Yıllarım olsa da, köngüllerim tulsa da, şadlıkta ötsün senin